Сәлем, бүген без Тукай музейында һәм Тукай премиясенә тәкъдим ителгән кандидатларның фикерләрен тыңларбыз. Әдә Сезгә премияны тапшырсалар, ул премия сезнең иҗатыгызга, киләчәк иҗатыгызга ничек тәэсир итәчәк? İnşaatlar nişek tesir eder bilbin. Akşa itip göz aldığında gidergen çakta olmadığı yakta beni oynatacak. İcatka mini de ömrüm boyu hizmet iter mi ne şu? İcat bilen şekillenen. Şuna göre daha da dertlerini bırak icat itergen belki yerden biter. Mərhum Xəlim Cələlov degan Tatarstan xalq artisti бар edi. Mərhum инде ул фражин улай театрга ятып кайыл. Лекаш театрына ятып кайыл. Менә монда булырга тиеш түгел ди. Менә монда булырга тиеш ул әйтәләр. Шул минем исемдә калган һәм инде иң мөһиме шушы спектакльләрнең булулары, шушы сәнгать җимешләрнең булулары. Минем bütün яшьтәшләрем, минем фикердәшләрем, дусларым, алар бөтенесе дә инде Тукай бүләгенең лауреатлары. Мин ул тегемне әйтәләр бит инде һәр солдат, генерал булырга хыяллана. Шуңа күрә минем bütün дусларым алар инде күптән генерал, полковник, мин һаман сержант, рядовой булып йөрим. Минемчә миңа да вакыт булды йолдызлар арттырырга. Ну, ничек әйтәләр инде, чистый погоны, чистая совесть. Ансы да бар инде, ансы инде юмор. Балаларга языр өчен балаларның психологиясын аларга кирәк диләр. Һәм инде бүгенге TikTok, Roblox буыны өчен нинди булса да кыенлык, авырлык киләме хәзерге балалар языр өчен? Yok hani min alarga müracaat etmeyeyim bile alarga karatan. Bugünkü bu önünde elbette şular bilen şehirler, şular bilen kızılsana, şular bilen yeşil. Lakin bala bitol, anam bilen tobi, bala bitol tuğa hem tili açılar. Bala tili açılgan vakitte, mene balalar için icat edilgen eybirler yerde biter yetişler. Ama tuğan tilin aşarısı yerde biter yetişler. Şuna göre icat, şair yazıcı, balalar yazıcısı, o mene nek şuna hizmet ederge tiyиш. Hem bir milleti andaylarga hozirgi zamonda u vaqtda narsa. Минемчә драматургия ул шундый жанр, ул гел хәрәкәттә булырга тиеш. Гел яңа формалар, яңа фикерләр. Чөнки безгә бит бик җитди мәсьәлә ничек менә балаларны, яшьләрне тартырга театрга. Алар хәрбенә кирип шумдылар интернетка. Интернетта бит анда шундый диләр, мен интернетта упкын дип саныйм. Анда кирип китсәләр балалар, аларны аннан тартып алу бик кыен. Чөнки аларга интернетта бик кызык. Шуңа күрә безнең әсәрләр, ул драматургиядә, театрда куела торган әсәрләр, спектакльләр, фильмнар, алар интернеттан кызыграк булырга тиеш. Шуңа күрә хәзер менә нинди хәрәкәт бара драматургиядә, сәнгатьтә, интернетта, без шуны белеп, өйрәнеп яшәргә кирәк. Мәсәлән, нәһәр барлыкка килде интернетта шундый менә бер генә мисал бер исемне әйтәм, мәсәлән, теге Влад альбом, Влад А4 дигән, име? Ябырылып карыйлар аны, менә син җылмаясың, димәк син аны беләсең, име? Күп кеше аны белми, балалар беләләр. Менә минем оныклар бар, име? Алар бит бу бит инде куркыныч хәл. Мин ул тенденцияларны бик яхшы беләм. Чөнки мин башта мәҗбүри рәвештә карый идем, име? Алар нәрсә карыйлар, көн-төн шуңа нитеп дөньяны онытып карыйлар, име? Без шул хәрәкәткә каршы торырга тиеш. Чөнки анда иман юк, анда мәгънә юк бернинди, анда имансызлык, ямсезлек һәм башка бернинди анда теге якты нәрсәләр юк анда. Һәм мин уйлыйм, бу юлдан барсак, без бөтенләй бу афәткә алып бара торган юл. Шуңа күрә драматургия менә бик сак булырга тиеш, бөтен драматург, гомумән бөтен сәнгать. Кешелек дөньясы яшәгәндә кеше өчен нәрсә кызык булачак? Беренче чиратта кеше язмышы кызык булачак һәр вакытта. Кеше язмышы сәхнәдә дә, кеше язмышы сурәтләнсә, кеше язмышы уйналса, әсәр сине тота,
Сенің әсәр қызықлы, шуңа күрә кеше язмышы. Тукай ул һәйкәл генә түгел, һәйкәл ул таш кына. Тукай ул адәм баласы, ул атадан, анадан туган адәм баласы. Шуңа күрә аның язмышы, тормышы бар, кичерешләре. Шуңа күрә үзеңне тулыландырасың, шуның белән баетасың. Тукай ул төрле, аны өйрәнеп бетергесез. Һәм укыган сайын аның турында укыйсы килә. Шигырьләрен укыган сайын, биографиясын, аның турында истәлекләр укыган сайын аңа гел укып торасы килә, чөнки ул чыннан да уникаль шәхес. Безнең бөек татарның бөек улы. Айдар миңа тәкъдим иткәч, мен әйтәм, мин нинди Тукай инде, әйтәм, кай җирем шаган инде. Әйтәм, кай җирем Тукай инде. Миңа синең тышкы кыяфәтең кирәк, миңа синең ички кыяфәтең кирәк диде. Шуның белән без килештек, кул кысыштык та һәм эшли башладык. Мин дә әлбәттә ниндидер үземнең әзерлекләр алып бардым. Әзерләндем, ябыгырга туры килде миңа. 1-7 килога ябыктым мин башта. Чәчләремне алдырып ташладым. Ничек тә булса, менә шулай образга әзерләнә башландым. Башланды һәм миңа калса уңышланган спектакль килеп чыкты. 7 килограммга ябыктым дисез. Мына хәзер җәй башлана, бөтен кеше диетага утыра, нигә йөрбасын? Сезнең мына серегез нәрсәдә корыла? Хәзер менә һәр ураза бит, барыбер. Ябыгасың уразада. Ураза тотасыз. Ураза тотам. Әлхәмдүлилләх. Аллага шөкер. Оның ризаларыбыз кабул булсын. Амин. Рамазан мөбарәк булсын. Амин әләхи. Камыр ризыгы ашамый. Камыр ризыгы ашамый һәм балын ашамый. Балыктан су Әйе. эчәсе килә. Ябыгыр өчен хәзер теге әзерлекне әйтәм инде. Спектакльдән шулай әзерләнәм. Ашамадым инде. Ашамасаң ябыгасың. Менә шул ничектер камыр әйбер ашамадым, балы әйбер ашамадым. Шуның белән ябыктым 7 килога. Физик күнегүләр белән шөгыльләндем. Шуның аркасында ничек кирәк, шулкадәр ябыгып киттем болай. Яңак сөякләрем тырпаеп калды. Шуның белән кирип киттем инде. Башта әйттеләр, менә башта күзәтә башлагач, иң беренче мизгелдә 1-2 минут барады, менә син икәнеңне аңлыйбыз да ди. Аннан соң спектакль кирип китәбез, онытабыз ди ул турыда. Ул нәрсә дигән сүз, димәк, спектакль яхшы итеп куелган Айдар Җаббаров тарафыннан, матур итеп куелган, җиренә җиткереп куелган, Әйзә тарафыннан язылган. Менә шул әзерлекләрем шундый булды. Димәк, кызлар, камыр, балык, ураза язып куйгансыздыр, әйме? Мына сез ничек уйлыйсыз? Мына зур идея өчен үзеңне корбан итү белән сез килешәсезме? Әллә инде уйлыйсыз, үздеңнән алып барырга? Беләсезме, бер нәрсә дә бушка бирелмәй. Ул Коръәндә дә шулай язылган. Нәрсә дә булса булдырыр өчен көч түгәргә кирәк, эшләргә кирәк. Ул максатка таба барырга кирәк. Шуңа күрә никадәр синең җиңүләрең бөек икән, шулкадәр синең бәясе дә югарырак була һәр нәрсәнең. Адәм баласы нәрсә генә эшләсә дә, нинди сүз генә әйтсә дә, ул белергә тиеш, һәр нәрсә өчен түләргә кирәк. Һәм гамәлеңә карап түлисең, талантыңа карап түлисең. Инде Тукайның иҗаты зур дәрәҗәдә, зур биеклектә булгач, ул инде чын иҗат булгач, биек дәрәҗәле иҗат булгач, аның бәясе дә бөектер. Премия лауреатлары 26 апрельдә игълан ителәчәк. Бүгенге түгәрәк өстәлдә без төрле фикер ишеттек һәм әйтәләбез бер әйбер. Бүгенге көндә һәрбер премия кандидаты Тукай премиясына лаек булырга мөмкин.